Театр сезон ачылышына әзер. Менә карагыз, алар хәтта көзгеләрен дә мотор итеп җыеп куйганнар. Тамашачы сезон ачылышына әзер микән? Бүген мин сезгә үзен чын тамашачы дип санаган кеше сезон дәвамында нәрсәләрне эшләргә онытмаска тиеш икәнен сөйләп китермен. Әлеге мөхиттә һәрбер тамашачы онытмаска тиеш иң мөһим һәм иң беренче урында торган әйбер ул әлбәттә саклану чаралары. Бүген без һәр тамашачының температурасын үлчибез һәм аңа маска бирәбез. Ой, 36-4 антисептик. Булган җиткән маска сезгә. Нәрсә әйтәләр? Уңыш, матур, хәерле кичләр. Рәхмәт сезгә. Күңелләр. Все, булды. Ой, я эшләми. Самат абый, эшләмиме әллә берсе? Самат абыйны чакырга кирәк. Яңаларын куясызмы? Ага. Бу нәрсә механнан эшләнгән икән, йыныннан. О, эшли бит бу. Минем кулга эләкте, сразу эшли башлады. Микрофон урынына кылып. Алдагы һәрбер тамашачы эшләргә тиеш пункт ул үзенең яраткан актеры янына гримеркага керергә тырышу. Минем шундый журналист булуым белән әзрәк файдаландым, шуңа күрә без гримеркага эләктек, идегез мин белән. Монда аларны бизендерәләр, юсандыралар. Исәннәрмесез? Исәнмесез? Ни эшләр байтарасыз? Әлегә шәшне үрдәтәм. Тулымнарны. Тулымнарны. Эшемнән сүзләрне тагын бер кат баштау, кабатлыйм, йөртеп чыгам. Менә бу сезнең шәшләреме? Менә монысы кемнең шәшләре? Инде бу кемнең шәшләре? Ясалган. Ясалган шәш инде бу. Тотып кара, ди. Аллага шөкер. Менә бу бөтен тем-томнар кая китә? Менә монда китәме? Кызганыч, бу бутафория буларак инде ул монда кирү мөмкинлеге юк аның. Монда шундый пир сәхнәсе бар, анда инде сыйланалар, дәмләп ашыйлар янәсе. Менә бу спектакльне Уразада күрсәтергә ярыймы инде алай булгач? Уразада? Кешенең бит ашысы килә. Киш белән бит инде ул теге аппетит җыеп алу тагын бер кат. Диләрә, мин монда пресс-релизны укыдым. Сезнең роль пластика дигән. Әйе. Сезнең исемегез шундый матур. Пластика. Әйе, бу Бүресе дигәннән ата. бу спектакльдә без гомумән шундый мөһим урын алып торабыз. Алга таба һәр тамашачы әлеге матур баскычлар янында фотога төшәргә тиеш. Менә шулай торып төшәргә кирәк. Бу баскычны янына, баскычны берничә калдырырга ярамый. Иң шундый истә кала торган мизгел спектакльдән инде ул. Спектакльнең беренче 20 минуты, чөнки анда мин бар. Әйдәгез сезнең белән хәзер кичкенә репетиция ясап карыйк әле. Тамашачы менә бер инде кульминация мизгелендә нинди эмоция күрсәтергә тиеш йөзе белән. Чабыш вакыты булса, тамашачы чабыш вакытында башланып киткән арада сәхнә әйләнә, әллә нәрсәләр күтәрелә, төтен чыга, монда тузан, полный әйбер инде. Һәм тамашачы шул вакытта мин күргәнемчә тамашачы була эшли. Мин дә әйтеп калам, Сереж, менә безнең чирайлы кызыгыдан хәзер илемнә булай. Аха, әйдәгез бергә калыгыз. Без менә шайтә торган булачакбыз. Шок. Шул вакытта тамашачы тагын була эшләгәч төшерә башлый. Нинди хис кичерәсен әйтеп булмый, ләкин аларның бер урында утырып торасы килмәячәк. Асын тегәл әйтә алам. Менә ничек ул, күрсәтик әле шуны бергә. Ян сәхнәдән генә күрсәтәчәкмен. Белмим, әйтә алмыйм, эмоция ташыячак, шундай хисләр ташкыны булачак әйе. Монда берничә этап булырга мөмкин, әйме теге менә үз изоляция режимы. Сезнең артtan кабатлы. Үз изоляция режимына чыккан беренче этап булган шикелле. Мәсәлән, башта ул шаккаты булырга мөмкин, атмосферага кирип китү, аннары кызгану һәм спектакль биткәннән соң да уйланып йөрү. Уйга чуму. Һәм гомумән кар урманнан чыгу юллары юктыр дигән уй белән калу, яшәү. Менә металл алынгыз дип әйтсәң, хәйран керә. Тамбыра бар икән монда. Дуслар, әлеге кагыйдәләрне истә тотсагыз, сезнең өчен театр сезонына һичшиксез бик яхшы итеп узачак. Бүгенгә без инде тамашачыларны көтүебезне дәвам итәбез. Зөлфия Хәсәнова, Сергей Малагин махсус яшьләр акталышы өчен.